2024 елның иң зур шатлыгы минем өчен, минем гаиләм өчен ул улым туу булды. Аңа исем куштырдык. Монда татар башкорт җәмгыяте белән бергә үзебезчә гадәти, үзебезнең гадәтләр белән Коръән ашу үткәреп, аңа ирек исеме куштык. Я считаю большой своей удачей то, что я попробовала пуститься в свободное плавание, скажем так, в одиночку со своим YouTube-каналом. Он сейчас, конечно, выглядит не так, как я хотела бы, потому что есть проекты, которые я пока, к сожалению, не могу реализовать, но тем не менее, я это сделала. 24 елның иң шатлыклы вакыйгасы, минемчә, ул дагы Сүрияне азат итү һәм Асад режимының кыелып төшүе. Мин быел брат сәясәттән ераклашып, үземде кеше хукуклары буенча һынап карарга булдым. Буны исәпкә алырга кирәк дип уйлыйм. Азат милләттәр лигаһының кеше хукуклары төркемендә мине җитәкче иттереп сайланулар. Шулай ук башкорт милләте, чит илдәге башкорт милләте вәкилләре курултай үткәреп, башкорт милләтенең омбудсмены итеп сайландым. Это, по сути, отказ западных стран от поддержки Украины в той мере, в которой ей это необходимо. Вот сейчас, когда заканчивается уже 3-й год большой войны, у Украины нет недостаточного количества вооружений, необходимых их, ей недостаточного количества людских ресурсов. И с таким положением вещей выиграть это военное противостояние Украина, конечно, не может. И вот такая вот трусливая, я бы даже сказала, жалкая позиция Запада, она, безусловно, разочаровывает. Иң фаҗигале вакыйгаларның берсен буларак мин Газадагы сугышның дәвам итүен күрәм, чөнки анда күп кенә безнең якын булган мусульман кардәшләребез халак булган, һәм дә ки күрәсең бу сугыш әле бетмичә тора. Еще одно очень большое разочарование – это, конечно, убийство Алексея Навального, лидера российской оппозиции. Я говорю убийство, потому что это не просто смерть, не просто гибель. Потому что, конечно же, нет у российской оппозиции другого человека, сравнимого по масштабу личности с масштабом личности Алексея. Более того, я с большой горечью должна констатировать, что и на горизонте такого человека незаметно и не предвидится. Хабировтың икенчегә сайлануы безнең өчен уят гамәл дип саныйм. Хабиров гомумән беренче сайланган вакытында Башкортстан ирләрен Себердән эштән үзебезнең республикабызга кайтарам дип вәгъдә бирде. Һәм үзенең вәгъдәһендә калды дип саныйм. Чөнки бүген Башкортстан ирләре барыгыла яңынан Башкортстанга кайталар, әмма үкенеч улар кара капсыктарда кайта. Менә буныһын да исәпкә алырга кирәк.